Сәләмәтмесез, Мәйдан каналын караучы хөрмәтле тамашачылар. Эфирда лайыклы хит тапшыруы һәм мин Динара Шәйдуллина. Бүген миңа бик тә мөһим һәм җаваплы миссия тапшырылды. Чөнки нәкъ менә бүген тапшыру азагында лайыклы хитның июнь айы җиңүчесе билгеле булачак. Шуңа күрә телевизор экраннары янына якынрак урнашыгыз. Без башлыйбыз. Лайыклы хитта бер юлы ике кунак җырлы, моңлы гаилә Булат Бәйрамов белән Ләйсән Гимаева. Исәнмесез, кадерле дусларыбыз? Саумысыз. Җәйләрегез ничек уза? Нинди яңалыклар белән килдегез? Җәйләребез бик күңелле уза. Гомумән без җәйне, җылы, кояшлы көннәрне бик яратабыз. Һәм инде җәйләребез башланды. Халкыбызның матур күркәм бәйрәменнән Сабантуйлардан. Сабантуйларда эшләдек, әле Сабантуйлар белән дәвам итә. Чөнки һәрбер авылларда, районнарда бар әле теге авыл киче дигән бәйрәмнәр. Менә шунда чакыралар һәр атна саен инде төрле бәйрәмнәр, шуңа күрә җәйләр инде ул шул бәйрәмнәргә бик бай айлар дип әйтергә кирәк. Моннан тыш инде без яңа җырлар яздырабыз. Әле күптән түгел альбомыбыз да чыкты безнең. 40 җырдан торган бик яхшы альбом, тыңлый аласыз социаль челтәрләрдә. Шулай клиплар яздырырга кешелек әзерләргә ниятләп торабыз һәм инде көзге айларда зур концертыбызга әзерләнәбез. Алайса эшләрегез бик зурдан икән. Эшләр гөрли. Ләйсән, социаль челтәрдә образларыңны кабул итмәүчеләргә ничек карыйсың? Кәефең төшәме? Юк, кәеф төшә дип әйтмәс идем. Ләкин теге ничек дип әйтим инде. Әгәр дә конструктив тәнкыйть булса, тәнкыйтьнең нинди булуына карап, әгәр дә ул теге минем ничектер яхшы якка үзгәртә торган тәнкыйть була икән, бу әлбәттә кирәкле тәнкыйть дип игътибар итәргә мөмкинмен. Инде теге төрле көлүләр, анда мыскыл итү кебек менә шундыйрак подписчиклардан шундый хәбәрләр килгәндә, мин дә аңа игътибар да итмим. Чөнки бит инде игътибар итә торган яшьтә дә түгел инде без хәзер. Иммунитет та көчле. Өйрәнгән дә шуңа күрә теге үземә кирәклесен генә алам дип әйтәсез. Һәм инде андый түбәнчелекле комментарий язучылар, аларны жәллибез инде, чөнки аларның психикасы димәк рәтле түгел. Шулай дип менә карарга кирәк. Бик дөрес, рәхмәт. Кызларыгызның хылкы нинди? Кайсысы кемгә ошаган? Улысы тышы кыяфәт белән Ләйсән инде копия. Эшесе төрле инде аның. Улысының характеры да, тышкы кыяфәте дә миңа ошаган бит инде. Характеры миндә дә бар, минеке дә бар. Бик акыллы. Яхшы якларыгызны гына. Бик акыллы, яки китап укый, үз сүзен әйтә торган, үзенең фикере булган шундый кызыбыз һәм һәр көн саен инде аның үзенә ышанышы да арта. Бу инде әлбәттә сөендерә. Менә шундый үз фикерле кеше. Уртанчысы тынычрак, ул инде үзе дә теге шундый менә хатын кызга хас шундый эшләрне ярата, пешеренергә ярата, рәсем ясарга ярата. Менә холкы да шундый аның тыныч кына, үзенә ошаган әйберне эшләп йөри торган. Кичкенәсе инде, кичкенәсе турында кичкенәсе шаян. Шундый шаян. Ашык. Теге ашык, елмаючан, көләргә ярата торган, шундыйрак. Иң татлы җимеш инде. Әйе. Бәлкем кичкенә булгангадыр. Булат, киләсе соравым сиңа. Сәхнәдәге һәм гаиләдәге Ләйсән арасында аерма бармы? Бардыр дип уйлыйм инде мин. Тышы кыяфәт белән юк. Сәхнәдә дә матур, өйдә дә матур. Ир белән хатын арасындагы мөнәсәбәт өйдә ул бер төрле, сәхнәдәге артист һәм тамашачы арасындагы мөнәсәбәт инде ул гомумән икенче төрле. Менә шунысы бардыр дип уйлыйм мин аның. Абылай миңа аның сәхнәдәге образы да, өйдәге образы да зыянлы түгел. Мин ике образында аны бик яратам. Сезнең арада көнләшү бармы? Көнләшү юктыр дип әйтәсе килә, чөнки бер-беребезгә ышанабыз бит. Әйе. Әгәр дә ышаныч булса, менә ир белән хатын арасында көнләшү хисе булмыйдыр дип уйлыйм мин. Әгәр дә кадәр ышаныч булмаса, кемдер сәбәп бирсә көнләштерергә, монда инде көнләшү хисе барлыкка килергә мөмкин. Әгәр дә бөтенләй көнләшү хисе булмаса, бу миңа калса бөтенләй нормаль бер түгелдер. Әгәр дә син үзеңнең сөйгән ярыңны яратасың икән, ул сиңа кадерле икән, әлбәттә көнләшү булырга тиеш. Ләкин ул көнләшү синең сөйгән ярыңны буа торган көнләшү булырга тиеш түгел. Менә шул. Аңлаталдымы? Аңлаталдыгыз. Сез инде эстрадада бик күптәннән сәхнәдә көтелмәгән хәлләр булганы бармы? Искә төшереп үтегез әле. Көтелмәгән хәл дигәннән инде ул минем мәңге онытмый торган бер момент булып алды. Сәхнәгә чыккан гына вакытлар, бик зур концерт барадыр инде. Шул вакытта менә
алып баручылар игълан итер вакыт җиткәчтен кулисының бер нейеннән меню басып тора торган җирдә минем башыма шундый теге суккан кебек булып алды. Бәреп киттеләр инде синең. Бәреп минем мондый теге башка куя торган микрофон бер якка очты, артка электрип куя торган аккумулятор икенче якка очты, гитара да кәкрәйде. Чәчләрем булай торып басты. Менә шул моментны мин онытмыйм. Сәхнәгә инде чыгарга кирәк. Мин тиз генә шул теге микрофонымны гына булай иттердем дә, анда теге чәчләр дә шулайрак басып калды инде. Шулай итеп чыгып җырладым инде мин. Ләкин теге менә Булатан тоже Хәтерлим. Мен залдан карап тордым, аның хәрәкәтләре булырга тиеш сәхнәдә. Ул тегендә барырга тиеш, монда барырга тиеш инде җыр. Ләкин ул бер җиргә басып катып калды да, шулай гына җырлады. Бер урында гына күзләре мондай. Прическасы мондай. Нәрсә булган икән дип, аннан соң сәхнә артына кирдем, анда Алисан инде укырып елый иде. Шулай да яхшы башкарып чыктыгыз инде. башкарып чыкты инде. Ул сөйкә табарга кирәк әле. Сезнең якын киләчәккә планнарыгыз нинди? Якын киләчәктә без инде көз аенда үзебезнең концертыбызны Казанда һәм Чаллыда, зур шәһәрләрдә үзебезнең концертыбызны куймакчы булып шуңа әзерләнеп йөреш инде. Шулай ук матур җырлар инде, менә бер җырны чыгарабыз инде, аннан соң тагын икенче турында уйлана башлыйбыз. Текстлар эзлибез, көйләр яздырабыз. Улы кызыбыз да җырлый башлады әле менә. Үзенә җырлар туплый башлады, репертуар туплый башлады. Аның белән шөгыльләнәбез. Аны да концертларда күрерсез дип ышанабыз. Ярый. Мәйдан тамашачыларына теләкләрегез. Мәйдан каналын инде без бик яратабыз, бик хөрмәт итәбез. Безнең өйдә дә Мәйдан каналы һәрвакыт эшләп тора. Шуны әйтәсе килә, Мәйдан каналында без сезнең белән очрашып торырга ясын, саулык сәламәтлектән аермасын Ходай, илләр тыныч, дөньялар имин булсын дип әйтәсе килә. Мәйдан телеканалының аудиториясы һәм тамашачылар саны көннән-көн артсын. Менә шул теләк. Ярый, килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Сезне күрүебезгә бик шатбыз. Сезгә саулык, сәламәтлек теләп, клипка күчәбез. Бу дөньяга килгән көннән, яктылыкны күргән көннән, яннарымда әни, җаным әни, минем күңелне аңлаучы, караш белән дәвалаучы, ул син идең әни, җаным әни. Синең кулдан тәпи киттем, әти мине кеше иттең, рәхмәт сиңа әти, җаным әти, Tutmasam da sin kulumdan, g'arur atlıyım uz yolumdan, kur ulыңны әти, Жаным әти, жаным әти, рәхмәтләрен ничек әйтим, аңлатырга сүзләр җитми. Жаным әни, рәхмәтләрен ничек әйтим, аңлатырга сүзләр җитми. Янган утка керер идең, җаның яры бирер идең, минем хакка әти, җаным әти, иремдән әк синең кебек, шыныр кеше булсын диеп, мин теләдем әти, җаным әти. Күңелемдә синең төсең, күзем йомсам синең исең, туям кебек әни, җаным әни. Ул ис шамилләрдән татлы, балачакка алып кайтты, рәхмәт сиңа әни, җаным әни. Янымда бул әни, җанымда бул әти, янымда бул әти, җанымда бул әни. Дөньяда яшәрлек көч һәм акыл биргән, дөрес яшәсен дип, хәсрәт күрмәсен дип, тырышкан, булышкан, саклаган ялгыштан, туры барырмын син күрсәткән юллардан, тик ташламадыгыңнан. Җаным әни, җаным әти, рәхмәтләрен ничек әйтим, аңлатырга сүзләр җитми. Җаным әни, җаным әти, рәхмәт
Артур белән Линаның кавышуларына 2 ел булган. Моннан берничә ел элек концертларда бергә чыгыш ясаганда ир белән хатын булырбыз дигән уй башыбызга да килмәде. Һәм менә 2 ел инде без бәхетле пар булып яшибез, ди Лия. 2 ел элек июнь айында Артур Лиягә тәкъдим ясаган булган. Ә инде август айында яшьләр гөрләтеп туй иткән.
Бу атнада Фазлыевларның кызлары Зифага 1 яшь тулды. 3нче бала алып кайтырбыз дип бер дә уйламадык. Әмма кичкенә кызлар күрүгә Рим. Кызым тугач тормыш 180 градуска үзгәрде. 20 яшьләрдә кызым туган булса, мин бәлки аның тәмен дә тыймаган булыр идем. Ә дөньяга караш үзгәргән чакта кабат әти булу, ул бөтенләй башка хис-тойгылар, диде Азат. Без дә Зифаны чын күңелдән котлыйбыз. Сабыйга саулык, сәламәтлек, бәхетле киләчәк телибез. Unutmasın Duzkay bu yazlarını, yazlarından tapkan nasılarını. Benim bilen belki kavuşmazsın, tik barber mini unutalmazsın. Yüreğinden alıp taşlasan da ikinci yarısıya başlasan da sağınmazsan irken sağınmazsın. Sen bir koyşan mini unutalmazsın. Yüreğinden alıp taşlasan da ikinci yarısıya başlasan da sağınmazsan irken sağınmazsın. Sen bir koyşan mini unutalmazsın. Yüreğimde tamır şeyden indi, düşlerime girip güldün indi. Menderlerini kapılap yılamazsın, tiksin Duzkay mini unutalmazsın. Yüreğinden alıp taşlasan da ikinci yarısıya başlasan da sağınmazsan irken sağınmazsın. Sen bir kaşan mini unutalmazsın. Kışlar sıyırşıklar kaytır, olmağaçlar al şeşekler atır. Nazlarımdan kaçıp git almazsın, sen meni emini unutalmazsın. Yüreğinden alıp taşlasan da ikinci yarısıya başlasan da sağınmazsan irken sağınmazsın. Sen bir kaşan mini unutalmazsın. Alıp taşlasan da ikinci yarısıya başlasan da sağınmazsan irken sağınmazsın. Sen bir kaşan mini unutalmazsın. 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 Лайыклы хитта кунакта танылган автор башкаручы татар эстрадасының популяр артисты Ринат Рахматуллин. Сәлам, Ринат әфәнде, кәйфләрегез ничек? Selam Didar, selam dostlar. Keyifler отлично. Ринат әфәнде, сәхнәдә бер күренеп, бер югалуының сәбәбе нидә? Менә Динар мен бит инде күп аварияларга элегем. Ул авариялардан восстанавливать итәргә кирәк. Ничек дип әйтәсез, больницалар, реабилитациялар. Шуңа күрә дә вакытлыча югалып алам. Аннары яңадан калкып чыгам. Ярый, киләчәктә саулык, сәламәтлек телик. Амин. Төрле төбәкләрдә концертларыгыз узды. Яңа программаның үзенчәлекләре нәрсәдә? Яңа программаның үзенчәлеге минем җырлардан тора, Динар. Мин менә инде нинди җырлар, тамашачы бит инде миннән жаңа җырлар, жаңа хитлар көтә. Шуңа күрә анда программаның үзгәрүе бары тик минем яңа җырлардан гына тора. Алайса яңа җырлар күп языла инде. Языла. Кеше җырын башкаруга ничек карыйсыз, Ринат әфәнде? Ничек дип әйтим? Менә әгәр дә миңа җыр ошый икән, башка автор язылган җыр ошый икән, мин аны яратып җырларга булдырам инде. Яратам моны кеше җырын.
ышаган жыр болса, үзім жырларға яратам. Үтімлі етіп башқарға Да, яратасыз. үзімшәлекле иттереп инде. Аңлашылды. Шул. Ринат әфәнде, хәзер сезгә блиц сораштыру тәкъдим итәм. Сорауларга тиз арада җавап бирергә кирәк. Сез әзерме? Әзер. Симфоник оркестр белән идарә итүче. Дирижер, Дирижер Идрис. Щелкунчик балетын кайсы композитор иҗат иткән? Чайковский. Нәкъ тә шулай. Хатын-кыз исеме кергән җырлар. Ниндиләр бар? Ниндиләрне беләсез? Лейсен, Гөлназ, анда санап кетсең инде. Галиябану, Галиябану, анда күп индалар, анда. Әйе. Санап бітіргісіз. Нәкъ Минем шулай. нәкъ үземнең Лейсен деген бар. Менә бит. Үземнең җырымда. Киләсе сорау. Танылган композитор Илгиз Закиров кайда туган? Актаныш районы Айыш авылы. Әйе, нәкъ дөрес. Хәзер инде җырны дәвам итәргә кирәк булачак. Әмма күрмим яуган карларны да, җитәкләшеп барган парларны да. Антым. Бу инде бик популяр җыр. Әмма күрмим яуган карларны да, җитәкләшеп барган парларны да. Син бит миңа бүген сөям дидең, кыш көнендә төшкән Чием дидің. Все аңлашылды мына. Бик зур Искә төште, рәхмәт. дөрес. Бик зур рәхмәт, Ринат әфәнде, күрешүебезгә бик шат идек, уңышлар телибез. Рәхмәт дуслар. Кім язғансың бұл тұрмышны, кім китабын оқыған, біреулер яши гүрләтіп, кімнәрдер артта қалған, кімгәдер биргән барында матурын рәхәтлеген, кайберләре аңламыйлар, нигә дип яшәгәнен. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барсына. Кеше бит ике яшәми, шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Әкияттәй булса иде тормышның эчтәлеге, кайда хәсрәт күрмишәләр, яшәсәң генә иде. Бу дөньяга барыбыз да кунакка гына килгән, җырлыйк көлик шаярышыйк, калганын Ходай белгән. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барсына. Кеше бит ике яшәми, шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр.
kitabın okusan bilir idin barında, lekin o yazılgan indi Әниләрнең карнында. Гомер кыска бирелгәнди, бер кайчан кайгырмагыз. Якыннарның кадерен белеп, дуслардан аерылмагыз. Нигә син тормыш нигәсен, тигез түгел барсына. Кеше бик ике яшәми, шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң биринде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, biz туганнар дисеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, biz туганнар дисеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, biz туганнар дисеннәр. Винарис Ильегет зур кичәгә әзерләнеп йөрүен сөйләде. Танылган автор башкаручы композитор Гүзәлия туган көн уңаеннан кичә оештырырга җыена. Анда Гүзәлиянең җырларын башкаручы бик күп популяр артистлар, шул исәптән мин дә булачакмын. Туган көн концерты Казан үзәгендә урнашкан ресторанда узачак. Барыгызны да кунакка чакырып калабыз, диде Винарис. Саулашыр вакыт җиткәшәнкә, сабырлыклар кая табарган. Йөрәгемне учларыма кысам, куеныма сине аламда. Кичерәнкәй көткән күзләремне, сагыш белән бер көн капыласам. Кичерәнкәй син ышандыр, син көткәндәдән кайтмасам. Беләм инде килми җибәрәсең, минем дә бит килми китәсең. Мин китәргә өлгермәдем, ә син инде кабат көтәсең. Кичерәнкәй көткән күзләремне, сагыш белән бер көн капыласам. Кичерәнкәй сине ышандырыр, син көткәндә мәгәр кайтмасам.
Varmış bir kanunları başka, yolda tutup bulmay bağlamı. Enkey canım sinde izge canға, Birsiniydi sağlık rəxəti, balam deyip yaşayan üçün. Şin ko'nglimdan cheksiz rahmatim. Kishirankay kutgan ko'zlarimni, sog'ish bilan bir kun topilasam. Kishirankay seni ışandırır, sen kutganda qaytmasam. Kishirankay kutgan ko'zlarimni, sog'ish bilan bir kun topilasam. Kishirankay seni ışandırır, sen kutganda agar qaytmasam. Kishirankay seni ışandırır, sen kutganda agar qaytmasam. Илсиде Гысман Приморье төбәгенең Артем шәһәренә Сабан туена барган. Татар-башкорт оешмасы вәкилләре мине зурлап каршы алдылар. Арча районында туган бер ханым арча көен тыңларга килдем диде. Татар телендә авыр сөйләшсәләр дә, татар җырларын яраталар ди Илсиде. Җырчы сәгать аермасында буталуын да әйтте. Бездә иртәнге сәгать 4 булганда анда Сабан туе гөрләде ди ул. Sen de mine unut, min de seni ontarmanı bilem. Kavşalmışa yürü biz, yaratsan da canım min şunu bilem. Sen açmışsın mina yüreğini, eyçen iyilikten. Canım, baribir sen menim mangiga jonimdasan. Canım, baribir yiroqda yursang da jonimdasan. O'zimdan boshqa jon tek seni sog'inmasam. Canım, baribir sen menim mangiga jonimdasan. Canım, baribir yiroqda yursang da jonimdasan. O'zimdan boshqa jon tek seni sog'inmasam. Sog'inmasam. Ko'rishganga o'kinming, endi sendan o'tinam unut. Qavshalmag'ach jonima berasin so'ng nega bo'sh umid. Umrimni ketding mung'a o'rab, aytchen iyilikdan. Canım, baribir sen menim mangiga jonimdasan.
yürsen de janımdasın. Özümden başka can tek seni sağınmasın. Canım, baribir sen menim мәңгіге janımdasın. Canım, baribir yırakta yürsen de janımdasın. Özümden başka can tek seni sağınmasın. Sağınmasın. Hayri, sağınmasın. Hayri, hayri. Сімбіл Билалова сыныпташлар ұшырашуында болған. Біз Қазанның 18-ші татар гимназиясында оқыдық. 20 ел ұзып та кеткен. Қызғаныш, ұшырашуға бүтін сыныпташларым да келмеді. Шоңа да қарамастан кеш бек көңілі озды. Оқытушыбыз Эльза Рашатовнаның келуі ұшырашуға тағында емістеді. Бірінші оқытушыбыз білән есе видео аша әлімтәге шығып сөйлештік, дейді Сімбіл. Seni ko'rgach go'yo qanotlanib olib uchdi meni o'ylarim. Inlarime nozilar sorilganda baxtimni deb o'yladim. Baxtimni seni yaratganda, baxtimni senga tortildim. Bor yurakning borliq qanotlarim saqlaygali suyib oltinim. Baxtimni seni yaratganda, baxtimni senga tortildim. Bor yurakning borliq qanotlarim saqlaygali suyib oltinim. Qo'llar qo'lida, ko'zlar ko'zda bo'ldi. Men yaratib seni to'ymadim. Suyutamini to'ygan mezgilimda baxtimni deb o'yladim. Baxtimni seni yaratganda, baxtimni senga tortildim. Bor yurakning borliq qanotlarim saqlaygali suyib oltinim. Baxtimni seni yaratganda, baxtimni senga tortildim. Bor yurakning borliq qanotlarim saqlaygali suyib oltinim. Suyar üçün yaratilgan jonning shitliklarin ochdim qiymadim. Yozmishimni senga topshirdim da baxtimni deb o'yladim. Baxtimni seni yaratganda, baxtimni senga tortildim. Bor yurakning borliq qanotlarim saqlaygali suyib oltinim. Baxtimni seni yaratganda, baxtimni senga tortildim.
Татар эстрадасының йөзек кашы талантлы яшь башкаручы Сәйдә Мөхәммәтҗанова тамашачыны яңа җырлары, үзенчәлекле клиплары белән куандырып кына тора. Тиздән тагын бер клип төшерергә җыенабыз, трилогияның 3-нче сериясын. Параллель рәвештә имтиханнарга әзерләнәм. Кыскасы, җәем бик кызу уза, диде Сәйдә. Eski heykel bulup balkıp dura, Kazan urdasında manara, İl yazmış halk yazmışlara, Künellerde kubat yağlara, Ötkenlerinin tüsün saklayıp elip, Anadını yaşayan icida, Yürek türelerinde kan bikemiz, Sade canlısı sen bikem, sen bikem. Nur sirpele kolay yüzünden, Nur sirpele kolay yüzünden.
Айгөл Закиржанова заманында Дине һәм Рафаэль Латыповлар төркемендә эшләгән булган. Газель машинасына төянеп, гастрольләргә чыгып китә идек. Килеп җиткәч, әзерлек эшләре башлана. Егетләр аппаратура җыя, кызлар костюмнарны үтүкли. Үтүкләргә яратмасаң да эшлисең, кая барасың ди Айгөл. Ә быел исә ул үзенең концертлары белән төрле район шәһәрләргә чыгарга җыена. Уңышлар сиңа, Айгөл. Ялгыш карашына хак сүзләре керде. Ятылар бозды безнең араны. Миңа гына сөеп баккан күзләр нигә диеп ятка карады. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт Кайчагында сызлап куяр иске яралар. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт давалар. Сине искә алып кайчагында сызлап куяр иске яралар. Газапланып үтә һәрбер көннең, шит ярлар синең кочакта. Нигә инде мине сайламадың, дөрләп янам кайнар учакта. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт давалар. Сине искә алып кайчагында сызлап куяр иске яралар. Һәрбер көн сине уйлап узам, таңын арата синсез иртәләр. Йөрәк җавап таба алмый ярсына, араларда безнең киртәләр. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт давалар. Сине искә алып кайчагында сызлап куяр иске яралар. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт давалар. Сине искә алып кайчагында сызлап куяр иске яралар. Сине искә алып кайчагында сызлап куяр иске яралар. Лилия Вахитова вокал студиясында җитәкче булып эшли. Миндә 15 яшьтән алып 18 яшькә кадәрге яшьләр җыр белән шөгыльләнә. Халыкара һәм Россия күләмендәге конкурсларда, фестивальләрдә катнашабыз, дипломнар алабыз. Кайбер укучыларым инде мөстәкыйль рәвештә чыгыш ясый. Минем кебек җырлар иҗат итә һәм хәтта алып баручы булып та эшли, диде Лилия Вахитова.
Барлыгы бәхет үшін Күнтә кирәк микән Яратканың сине сөйеп Назлап уятса иртән Яши белсәң шөкер итеп Күп кирәк бәхеткә Кадерләрен белеп кенә Кадерләрен белеп кенә Гомер итик рәхәттә Яши белсәң шөкер итеп Күп кирәк бәхеткә Кадерләрен белеп кенә Кадерләрен белеп кенә Гомер итик рәхәттә Күзгә карап балаларым Әнием диеп торсалар Туганнарың, якыннарың Сау сәләмәт булсалар Яши белсәң шөкер итеп Күп кирәк бәхеткә Кадерләрен белеп кенә Кадерләрен белеп кенә Гомер итик рәхәттә Кадерләрен белеп кенә Кадерләрен белеп кенә Гомер итик рәхәттә Җылыйын барыр җирем Ашыңы булса табында Бәхет өчен шул азманы Нәрсә кирәк тагында Яши белсәң шөкер итеп Күп кирәк бәхеткә Кадерләрен белеп кенә Кадерләрен белеп кенә Гомер итик рәхәттә Яши белсәң шөкер итеп Күп кирәк бәхеткә Кадерләрен белеп кенә Кадерләрен белеп кенә Гомер итик рәхәттә Кадерләрен белеп кенә Кадерләрен белеп кенә Гомер итик рәхәттә Гомер итик рәхәттә Ниһаять, лайыклы хитның июнь айына йомгак ясар чак җитте. Шулай итеп, сезнең тавышлар ярдәме белән бу айда Лилия Вахитованың Хатын-кыз бәхете дип исемләнгән җыры абсолют җиңүче булды. Лилия ханымны чын күңелдән котлыйбыз, киләчәктә дә зур уңышлар телибез. Ә мин, Динара Шәйдуллина, сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам. Мәйдан каналы белән бергә булыгыз.